берничә тапкыр шулай интернетка кирип карыйбыз инде. Күпмедер вакытны ала инде кергәнче. Кайчак була, кайчак юк, көненә әллә ничә тапкыр тоташтырып карыйбыз, ди башлангыч сыйныф укытучысы Роза Дәүләтшина. Укулар тәмамланса да, укытучыларның эше бетми. Отчет тапшырырга, конкурсларда катнашырга кирәк. Интернет тизлеге түбән булгач, эштә озакка сузыла, дәресләр дә өзелә. Тизлеге булса, әлбәттә, укуның сыйфаты да яхшырыр иде. Без дә, ата-аналар да, балалар да канәгать калыр иде. Гитажлы мәктәбебезгә шушы 2 Wi-Fi точкасы тора. Аны 2011 елда ук урнаштыралар. Ул чордагы тизлек тә интернет күләме дә хәзер җитми. Кимендә 3 тапкырга арттырырга кирәк, ди мәктәп директоры. Барлык отчетларны ясар өчен, дәресләрдә файдаланыр өчен интернетның тизлеге бик аз булганлыктан инде укытучыларга һәм укучыларга да әзме-күпме бертөрле кыенлыклар китереп чыгара. Түзәсе дә күп калмады. Бүген монда сыйфатлы элемтә чыбыклары сузар өчен баганалар куя башладылар. Интернет тизлеге 100 мегабитка җитәчәк. 30 укучысы булган башлангыч мәктәп өчен бу зур күрсәткеч. Здесь у нас вот где вот. Биредә ерак түгел генә үзәк станция каланчасы тора, аннан оптик кабель тарттырабыз. Аны мәктәпкә кадәр сузабыз. Инде бер атнадан бу мәктәптә интернет булачак, ди инженерлар. Шулай итеп, Тателеком белән берлектә Мәгариф министрлыгы авыл җирлекләрен сыйфатлы элемтә белән тәэмин итү программасын башлап җибәрде. Без анализ эшләдек. Менә шушы мин цифр дип әйтим инде. Аннан соң Тателеком белән алар чыгып карадылар, аларның специалистлары карадылар. Нинди мәктәпләрдә кайсы интернет җитми, аның көчлеге, аның тизлеген карадылар. Шуннан чыгып 178 мәктәптә безнең менә шушы чорда яз көнендә интернетның көчен яхшырттылар. Орчада Актаныш районнары мәктәпнең интернет тизлеге начар, Мамадыш һәм Күкмарада охшаш хәл. Республиканың 1045 белем бирү оешмасында интернет бар, әмма ул бакыр линия аша тарала. Анда интернетның тизлеге бер видеоконференция үткәрергә дә җитмәскә мөмкин. Шуңа да 1 сентябрьгә кадәр 1000нән артык шәһәр һәм авыл мәктәпләренә югары тизлекле интернет кертәчәкләр. Техникум һәм көллиятләр дә читтә калмый. Әлмәт районыннан Фируза Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.